Крокодил. Крокодил йырткыч җир су рептилиясе. Ул тропик һәм субтропик климатта яши. Европа һәм Антарктидадан кала барлык континентларда очрый. Крокодилның күп вакыты суда үтә. Ул сулыклардагы вак балыклар белән дә, су эчәргә килүче эре имезүчеләр белән дә туклана. Крокодил 100 яшькә кадәр яши. Ана крокодил 10ннан алып 100гә кадәр күкәй сала. Ул күкәйләрне комга яшерә. Үзе комга яшергән күкәйләрне башка юткычлардан саклап тора. Нәни крокодиллар барысы да бер вакытта күкәйдән чыга. Бу вакытта комның нинди температурада булуы зур уйный. Комның температурасы 31-32 градус булса, малай крокодил, түбәнрәк яисә югарырак булса, кыз крокодил туа. Крокодилның тешләрен чистартучы кырчык турында риваять бар. Бу дөреслеккә туры килми. Крокодил судан чыккач чыннан да авызын ачып куя. Тик ул моны тән температурасын төшерү өчен эшли. Крокодил авызыннан чыккан ит исенә бик күп чебен очып килә. Һәм кырчык нәкъ менә шул чәкләрне тота башлый икән. Ә крокодилның тешен чистарту мәсьәләсенә килгәндә, бу сирелүче хайванга ул бөтенләй дә кирәк түгел. Чөнки крокодилның тешләре даими алышынып тора. Кечкенә вакытта ай саен, ә зурак үскәч ел саен иске тешләре кыелып, яңалары чыга икән.